Исәмсіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина алга таба төп темалар турында. Үзләрен инвалидлар дип танытып акча эшлиләр. Беларусиядән килгән гаилә кешеләрне алдауда шикләнелә. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Новый поселогында көчле җил булган, яңгыр, боз яуган, хуҗалыкларга нинди зыян килгән, Гүзәл Габдуллина күреп кайтты. Ачык һавада тере концерт чалуда Бөек җиңүнең 74 еллыгына багышланган Тынлы оркестрлар фестивале узды. Тулырак Мәриям Файрушина. Үзләрен инвалидлар дип танытып, хәйер истәп акча эшлиләр. Чалытовның кайнар элендә телефонына шундый иштәлектәге хәбәр килеп иреште. Илнур Сафин әйтүенчә, аның өе Иске Ерыклы авылында. Ул аны яшәп торыр өчен Беларусиядән килгән яшьпарга биреп торган булган. Күптән түгел ир-ат аларны кеше алдап акча эшләүдә шикләнә башлаган. Ләйсән Ханова дәвам итә. Илнур Сафинның менә бу йортында Беларусиядән килгән яшь гаилә 2008 елның декабрендә яши башлый. Бер ай үтүгә бирдә тагын бер пар күренә. Аларның барысына да 25-26 яшь дип сөйләде ир-ат. Башта барда яхшы кебек иде, аннары проблемалар башланды ди ул. Потом я начал замечать, что эти молодые люди, здоровые, нормальные, не больные, начали садиться в инвалидной коляске. За ними приезжали ребята на такси, чуть ли не под ручку их усаживали в машины и уезжали с ними. Әлеге хәл 2-3 ай дәвам итә. Апрельдә ир-ат алардан йорттан чыгуларын сорый. Сәламәт килеш хәер истәп кеше алдылар ди ул. Нөйдә әйберләрне калдырганнар, то есть аларга кирәкми ул, что ли, колясканы калдырганнар, миндерләр, там матраслар калган. Менә бу камчыкның хуҗа кеше гаилә инде авылдан күченеп киткәчтән сатып алган. Аның эчендә исә акчалар һәм алар шактый гына күп. Сәламәт яшьләрнең инвалидка әверелүе күршеләр күз алдында була. Башта ла әйбәт кенә иде, соңыннан бер яшь кенә егет инвалид булган булып, коляскада йөри башлады. Такси килеп алады, такси китереп куядыр. Такси киткәч, коляскасын үзенең култыгасына кыстырып өйгә кирип китә, такси килә башлаган үрмәләп төшә. Соңгы вакытта тагын аларга бер хатын да кушылды. Авыл халкы бу хәл буенча бер кайда мөрәҗәгать итмәгән. Мондай очракларга топ булганда участок инспекторына яки полиция бүлегенә мөрәҗәгать итәргә була. Юрист Дарья Бакшеева сүзләренә караганда, мондай очраклар мошенниклык буларак теркәлә. Тик җинаять эше кузгату авыр. Люди подают милостыню в добровольном порядке, и суммы обычно очень незначительные, их недостаточно для того, чтобы возбудить уголовное дело. Инде Илнур Сафин хәзер үзен инвалид буларак таныткан һәркем ярдәмгә мохтаҗ дигән сүз түгел дигән фикердә. Шәһәрдәшләрне дә игътибарлырак булырга өнди. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Тикшерү комитеты тәрәзәдән бала ягылып төшү очрагы буенча тикшерү үткәрә. 14 майда ГЭС бистәсендәге йортларның берсендә 2нче каттан 2 яшьлек бала ягыла. Аның башы имгәнә, малайны шундук хастаханәгә озаталар. Башлангыч мәгълүматлар буенча бала әнисе белән өйдә булган. Ул вакыт бүлмәдән чыгып йөргән. Ниндидер мизгелдә малай караватка басып тәрәзә төбенә үрмәли һәм асфальтка ягылып төшә. Белгечләр балалар өйдә булганда тәрәзәләрне ачмаска, москитларга каршы сетка кулланмаска киңәш итә. 14 майда Чалы янында урнашкан берничә авылда көчле җил чыккан, ишеп яңгыр, боз яуган. Кайбер бакчачылык ширкәтләрендә видео күзәтү җайланмалары ватылган. Үсентеләрне яңгыр суы юып киткән. Новый поселогында яшәүчеләр нинди зыян күргән урында Гүзәл Габдуллина булып кайтты. Бу видеолар белән Новый поселогында яшәүчеләр бүлеште. Узган тәүлектән бирле алар интернет аша республика буенча да таралды. Көндезге 2дә көтмәгәндә җил чыгып, көчле яңгыр, боз ява башлаган. Авылга керү белән юллар кибеп өлгерсә дә, өстәге урамнарда сулар җыелып тора. Иң зур зыян да бу тирәдә урнашкан хуҗалыкларга килгән. Яңгыр вакытында түтәлләрдәге тамыр җәяргә өлгермәгән үсентеләрне су юдырып киткән. Помидор, кыярларны яңадан утыртасы була дип хафалана бакчачылар. Мин поселокта торам 75 елдан әйме, но мондый беренче мәртәбә күрәм шундый нәскәйне град. Монысы булган бар градлар, но минут 5-10 инде. Но это 1 сәгать буквально жауды шул град, яңгыр. Теге урамнарда безнең там многих язганнар безнең поселковка битада инде. Карлаганнар, үзеп киткәннәр, җиләкләр анда у кого-то инде, заборлар у кого-то сносить иткәннәр. Баштан әйбәт кенә яуды, аннарысын бозлар белә китте. Бакчаларга бик күп зыян килде инде. Кайсы бер кешеләрнең бәрәңгеләре, түтәлләре бозылды. Зарланучылар бик күп булды.
Синоптиклар Татарстанда алдағы күннәрдә дә давыл чыгуы турында иглан итте. 15-16 майда тәүлек дәвамында республика территориясында яшенле яңгыр, урыны белән көчле яңгыр һәм боз яварга мөмкин. Моннан тыш секундына 15-20 метрга, урыны белән 24 метрга кадәр җил исәчәк ди белгечләр. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, яңалыклар. Шалуда 7 яңа спорт майданчыгы ачылачак, шулай ук универсаль хоккей корты төзеләчәк. Урамда шөгыльләнү өчен яңа тренажерлар 9-нчы, 45, 54, 58 мәктәпләр янына һәм Калкан кадет мәктәбе территориясенә яр буе паркына урнаштырылачак. Хоккей корты исә 12-нче мәктәп биләмәсендә булачак. Булар барысы да масса күләм спортны үстерү өчен эшләнә. Бу хакта җиткә кешеләрнең шәһәр мэры катнашында узган киңәшмәсендә сүз булды. Тик шул ук вакытта моңа кадәр куелган спорт тренажерлары арасында ремонтка мохтаҗлары да шактый. Фикрат Тайбиев исемендәге яр буенда спорт белән шөгыльләнү өчен барлыгы 9 менә шундый спорт тренажеры куелган, ләкин аларның яртысыннан артыгы диярлек бүгенге көндә җимерек хәлдә. Кайберләре тузган, аларның детальләрен, элементларын алыштырырга төзәтергә кирәк, кайберләрен исә кешеләр җимергән. Фаил Нуруллин Чаллыга Алабугадан килгән, үзебездә тренажерларда даими шөгыльләнәм ди ул. Бирдә дә аларны сынап карады. Ну, по сравнению с тренажерами из Елабуги, я сам с Елабуги, да, там более аккуратные они, более в лучшем состоянии, наверное, находятся. Ну и, конечно же, по инструктажу было бы удобно какая-то наклеечка, чтобы, то есть, было понимание сразу, к чему и как подходить. Шалда бүгенгә 1046 спорт корылмасы бар. Аларның 131-е парк һәм урамнарда урнашкан шундый спорт тренажерлары. Язгы җәйге чорда алар бигрәк тә популяр дип белгечләр. Җитәкчеләрнең шәһәр мэры Наил Мәгдиев катнашында узган киңәшмәсендә масса күләм спортны үстерү өстенлекле юнәлешләрдән икәнен билгеләп үттеләр. Җәйге каникуллар башланганчы, җаваплы оешмалар, тренажерлар һәм башка спорт мәйданчыкларының торышына ревизия ясарга, аларны ремонтларга тиешләр. Лесенханова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Сугыш җырлары тонылган кинофильмнардан көйләр Җиңү паркында традицион тынлы оркестрлар фестивале узды. Тамашачылар өчен 6 шәһәрдән килгән музыкаль коллектив чыгыш ясады. Алар арасында Татарстанның ат казанган мәдәният эшлеклесе Владимир Завьялов җитәкчелегендәге Визит джаз оркестры да бар иде. Тынлы музыка концертында Мәриям Файрушина булып кайтты. Сәхнәдә Визит джаз оркестры чыгыш ясаган арада яшь музыкантлар башкарасы көйләрне кабатлый. Кемдер саксофонда уйный, кемдер трубада. Бу балалар шәһәр музыкаль мәктәпләренең иң яхшы укучылары. Я вот эти все 5 лет играю на трубе. Басовый инструмент, очень дорогой. Тяжело играть на таком инструменте? Ну, вот сидя играть очень легко, но стоя играть очень тяжело, особенно с движением. Ну, в будущем хочу поступить в военный оркестр, играть в Москве на 9 мая. Быел тынлы оркестрлар фестивале 6-нчы тапкыр үткәрелде. Биредә сугыш җырлары һәм популяр кинофильмнардан музыка яңгырады. Фестивальне Җиңү паркы аша узучы һәркем тамаша кыла алды. Күңелле концерт, безгә бик кеше музыкантларга бик зур рәхмәт. Концерт бик ошады. Мәргән Файрушина, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Киләсе мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына 16 майда сәхәр 1 сәгать 17 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 19 сәгать 36 минутта башлана. Онытканлык белән ашау эше уразаны бозмый. Әгәр кеше үзенең ураза тотканлыгын исенә төшерү белән ашау эшене туктатып авызына капкан ризыкны чайкап чыгарса, уразасы дәвам итә. Әгәр ураза тотканлыгын исенә төшергәннән соң да капкан ризыгын йотып җибәрергә өлгерсә, ураза бозыла. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Лечение простатита и аденомы. Прием ведет врач высшей категории, кандидат медицинских наук. Урологический центр «Урамед». Звоните 49 22 10.